Яңалыклар чыгарылыш үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Составында спирт булган исле майлар, эчемлекләр җир асты аша чыгу юлларында сатылмаячак. Эшмәкәрләр башкарма комитет белән яңа килешүләр төзеде. Лицензиясез һава шарында сәяхәтләр оештырган бизнесын рәсмиләштергәнчегә кадәр эшмәкәргә бу эшен туктатып торырга туры киләчәк. 142 мең кеше хәрби җыенга җибәреләчәк. Владимир Путин шундый указга кул куйды. Җир асты аша кичек юлларында составында спирт булган товарларны сатуны тыйдылар. Быел 260-тан артык эшмәкәр аренда килешүенә кул куйды. Документта төп пункт составында спирт булган сыекчаларны сатуны тыю. Инде икенче ел җир асты аша чыгу юллары муниципалитет милкендә. Бүген алкоголь инспекциясе җир һәм милек мөнәсәбәтләре идарәсе белгечләре белән берлектә килешү шартларының үтәлешен тикшерде. Театр тукталышында урнашкан җир асты аша чыгу юлындагы киоскка быел 50-дән артык кеше зарланган. Әле кичә генә алкоголь инспекциясына тагын берәү мөрәҗәгать иткән. Әмма бүген бу мәгълүмат расланмады. Киоскта составында спирт булган товар табылмады. Моңа кадәр полиция һәм алкоголь инспекциясе хезмәткәрләре әлеге нуктада берничә тапкыр закон бозу очрагын ачыклаган инде. На основании подтвердившихся фактов реализации спиртосодержащей жидкости двойного назначения мы сделали запрос в исполнительный комитет города Набережные Челны, где оперативно получили ответ на заданный вопрос, что деятельность в этом киоске осуществляет определенный индивидуальный предприниматель, с которым в срочном порядке будут расторгнуты все договорные отношения. Килешү шартын бозган һәркемдә шундый язмыш көтә. Документ буенча составында аз күләмдә спирт булса да эшмәкәр белән башкарма комитет арасындагы килешүгә нукта куелачак. Будь то водка, пиво, одеколоны, лосьоны, любую продукцию, спиртосодержащую продукцию. В случае выявления факта реализации алкогольной продукции мы просто обязаны до расторга договора аренды. Спиртлы продукция урынына белгечләр чәчәкләр һәм газета, журналлар, китаплар сатарга тәкъдим итә. Май аенда җир асты аша чыгу юлларындагы берничә киоскны тагын аукционга куячаклар. Килешү төзергә теләүчеләр җир һәм мөлкәт мөнәсәбәтләре идарәсенә мөрәҗәгать итә ала. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Шалада тәблиги җамаат төркеменең 9 катнашучысына карата хөкем карары чыгарылды. Исегезгә төшерәм, әлеге тыелган дини төркем вәкилләрен узган елның октябрендә кулга алдылар. Калганнары гаепләрен танып, үзләре хукук сакчыларына мөрәҗәгать итте. Җинаять эше материалларына караганда, гаепләнүчләр 2 ел дәвамында төркемгә кешеләр җыйган. Үз гаепләрен тулысы белән танадылар. Шуңа утырыш махсус тәртиптә узды. Тәблиги җамаат төркеме катнашучыларын суд иң азы 3 елда 9 айга гомуми режимлы колонияга хөкем итте. Шәһәрдәшләрнең һәм чаллы кунакларын һава шарында йөртүче эшмәкәргә алга таба әлеге эш белән шөгыльләнүне тыйдылар. Кама транспорт прокуратурасы шундый шикаят белән Тукай район судына мөрәҗәгать иткән иде. Прокурорлар әлеге хезмәт күрсәтүне интернетта таба. Узган елның 16 ноябрендә кулланучы буларак Тукай районы Сәмәкәй авылында өстендә сәяхәт итәләр. Шул вакытта эшмәкәрнең бу эшчәнлекне алып баруга лицензиясе юклыгы ачыклана. Хәзер лицензия һәм сертификат алганчыга кадәр эшмәкәр әлеге төр хезмәтне күрсәтә алмаячак. Бүген КамАЗ мәдәният йортында вакансияләр ярминкәсе узды. 17 оешма 500-гә якын эш урыны тәкъдим итте. Чаллыда исә бүгенге көндә 1500 эшсез кеше, эш урыннары 3 тапкыр күбрәк. Ни өчен берәүләр эш таба алмаганда башка оешмаларга белгечләр җитми? Киләсе сюжетта. Оешмаларга йөк машиналарын йөртүчеләр, сатучы кассирлар, слесарьлар, эретеп ябыштыручылар һәм башкалар кирәк. Айрыша яшь белгечләргә сорау зур. Токаря-фрезеровщики, да, особо востребованная профессия на производстве. Это специалисты, такие выпускники, значит, начально-профессиональных учебных заведений. По факту приема человека на работу и молодым людям, и девушкам будет предоставлено место койка в общежитии. Ярминкәдә югары белемле белгечләргә дә эш урыннары тәкъдим иттеләр, әмма кирәкле һөнәр ияләрен табу кыен. Шуңа күрә эшкә урнашкач өйрәтү мөмкинлеген дә карыйлар. Компания новая, поэтому предлагает развитие, в том числе и для кандидатов, которые получили наличие высшего образования. Сейчас у нас есть секретарь со знанием английского языка, менеджер по обучению
степенью развития персонала мы можем рассмотреть электромехаников, механиков, можем рассмотреть операторов. К сожалению, не все вузы представлены в нашем городе. У нас нет, как вы знаете, ни медицинского вуза, высшего учебного заведения, а очень сильно сейчас выпускники выбирают этот профиль подготовки. У нас нет военных силовых вузов, которые готовят для этих структур. У нас нет нефтехимических, нефтеперерабатывающих вот этих вот направлений подготовки. Не сильно представлены там архитектура, дизайн, культура, искусство. Вот за эти вот военные вузы, да, вот за этими вот именно направлениями подготовки очень много выпускников выезжает из города. Бу проблеманы шәһәр төзелеш советы утырышында да күтәрделәр. Архитекторлар күбрәк социаль-мәдәни объектлар төзелешенә игътибар бирергә кирәк дигән фикергә килде. 70% молодых людей уезжают из города. Вы подумайте, ваши дети же уезжали. Нет никого в городе, город превращается в рабочий поселок. Неужели это никого не интересует? Мәшгульлек үзәге белгечләре белдерүенчә, Чаллы күрше шәһәр һәм районнардан яшьләрне җәлеп итә. Алар укырга килгән җирдән Чаллыда яшәп, эшләп кала. Шәһәр алдынгы үстерелешле территория статусын алгач, яңа ачылган оешмалар исәбенә эшсезлек кимәде. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Россия президенты Владимир Путин 2 айга кадәрге срок белән 2017 ел хәрби җыенына чакыру турында указга кул куйды. Запастагы гражданнар хәрби хезмәтне дәүләт саклау һәм федераль куркынычсызлык хезмәте органнарында үтәчәк. 2017 елда Россия хәрби көчләрендә 2 айга кадәр дәүләт саклау һәм федераль куркынычсызлык хезмәте органнарында хәрби җыенны үтү өчен запаска чыккан гражданнарны чакырырга диелгән әлеге документ текстында. Указ үз көченә басылып чыккан көннән керә. Аның нигезендә исә ил буенча 142 мең кеше хәрби җыенга җибәреләчәк. Бүген Республика Куан үзәге һәм Россия машина төзүчеләр берлегенең Татарстан бүлекчәсе арасында килешү төзелде. Бу берлектәге 4000 кеше кирәк вакытта кан бирергә әзер дигән сүз. Чаллыда донор көнен ничек билгеләп уздылар, хәбәрчеләребез сөйли. Педагогика университетының медицина кабинеты бүген кыш килә, студентлар кан тапшыралар. Донорга таләпләр катгый. 2 каналдан майлы борычлы ризык ашамаска, тәмәке һәм алкогольдән баш тартырга. Булар үтелмәсә, кан яраксыз була. Студентлар бу хакта яхшы белә. 3нче курс студенты Кристина быел 6нчы тапкыр кан тапшыра икән. Прежде всего, наверное, чувство... Минем кешеләргә ярдәм итәсем килә. Үземнең дә авыр хәлдә калганым бар. Ярдәмне тою көч бирә. Җыелган кан операциялар вакытында бала табышлары каты авыру балаларга тотыла. Канга ихтыяҗ елдан-ел арта, димәк донорлар һәр вакыт кирәк. Шәһәрдә ала учрежденияларын җитәрлек күләмдә тәэмин итү өчен канны урыннарга барып та алалар, донорлар станциядә дә кабул ителә. Рим Әхмәтова, Ксения Антонова, Ленар Султанов, яңалыклар. Бу көннәрдә һәр тарафта Тукай яңгырый. Бүген бөек шагыйрьне шәһәрнең хезмәт ветераннары пансионатында искә алдылар. Ял итүчеләр алдында каләм иясе композитор Рубис Зарипов чыгыш ясады. Ул Тукайга багышлап күп шигырьләр иҗат иткән кеше. Күптән түгел Рубис ага Тукайның Ана догасы исемле шигырен көйгә салган. Менә кич зур авыл өстендә. Төнге намаздан соң ана баласына бәхет тәүфыйк тели. Тукайның бу шигыре халыкка әле соңгы елларда гына килеп иреште. Совет чорында аны укытмадылар. Рубис ага Тукайны гомер буе өйрәнәм ди. Бер шүрәләнә ничә тапкыр укысаң да яңаша ачыла, яңаша акыл аласың, яңаша өйрәнәсең. Тукай безнең халкыбыз өчен, милләтебез өчен ул Мөхәммәд пәйгамбәргә тиңнәр иде мин аны. Ул гына да түгел, Тукай безнең татар халкын бөтен дөньяга таныттырган. Рубис ага пансионатта кадерле кунак, сөйләгәнне гыйбрәтле, җырлары җанга ятышлы халык өчен. Тукайның тәфтиләвен җырласа, Тальянда я хромкада уйнап җибәрсә, бөек күңелләр дә ачылып китә. Бу көннәрдә туган тел җыры олы сәхнәләрдә дә, авыл клубларында да, хезмәт коллективларында да яңгырый. Пансионатта ял итүче хезмәт ветераннары Рубис Зарипов белән бергә башкардылар. Рим Әхмәтова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Молодые семейства вылетают из-под родительского крыла и ищут свои гнезда. И находят. В жилом комплексе «Крылатый» квартиры от 1 700 000. Дома сданы. ЖК «Крылатый». Живи на высоте. Европейский подход к лечению аденомы и простатита. Урологический центр «Урамед». Звоните 49 22 10.
Успейте купить! Только этой весной грандиозные скидки на квартиры в жилом квартале «Берег». 51 55 71.